Химиядан бір погрузчик. Химиядан 2 КАМАЗ плюс. Мында bütün uyuşmalardan Murat Raşatoviç yardımı bilen bütün uyuşmalardan yardım ko'rsatila. No, korkup жеңип болмайды, шулай бит инде. Жеңип болмайды. Пока халык йөрүрлек итеп, бер тыкырык савып турып карадык инде. Менә бу кичкенә тыкырыкларда торган кешеләрдән гафу үтенәбез инде, алар ачылмаган әле. Иртәгә дипломлаштырып торабыз инде аларга көч бирергә. Ну, карын кая куярга кыймасына салып булмый кешенең ничек ачып керәсе ул тыкырыкларны. Әле теге ачып карамаган ишәтергә белгән иде. Ну, когда самая лучшая явно такая многодетки яклаганда 5-6 гына йортта кеше турса да барыбер ашыга кирәк. Аның күләме 6 километрга якын. Нигезләп торды. Садикка бара торган балалар бар, балалар бар. Шушы садикның стоянкаларында ашылды инде бүген. Проблема.